Хәерле көн, балалар! Таныш булыйк, мин Шаян рәссам. Хәзер мин бу ак кәгазь битенә кара маркер белән рәсем ясыйм. Ә рәсемне менә шушы төсле карандашлар белән буярмын. Күрәсезме алар миндә күпме? Хо-хо-хо! Шаян рәссам бит мин! Ә сезнең рәссам буласыгыз киләме? Ул чакта тиз генә карандашлар әзерләгез дә минем арттан кабатлагыз. Сезгә минем белән рәсем ясау ошар дип уйлыйм. Без бүген әкәм төкәм ясыйбыз. Киттекме? Минем арттан кабатлагыз. Менә шундый сызыклар сызабыз. Бәлки аны ясау авыр тоелыр. Күтәренке күңел белән эшләсәң, бер авырлыгы да юк. Башта гәүдәсен һәм башын ясыйбыз. Әкәм-төкәмнең ике түгәрәк сызып, күзен ясыйбыз. Шулай ук күз өстеннән әйдәгез әле ике мыегын да ясап куйык. Менә шулай. Күз уртасына тагы бер кечерәк түгәрәкләр ясыйбыз һәм кара нокталар куябыз. Ә хәзер кашын ясыйк. Чын әкәм-текәмнең кашлары юк. Мин бит шат күңелле рәссам. Димәк, рәсемдәге әкәм-текәм дә шат күңелле булачак. Карагыз әле аның елмаюына. Менә ничек елмая ул безнең әкәм-текәм. Яшел тәмләткечләр, үлән, чәчәкләр һәм яшелчә ашарга яраталар алар. Аның өчен тәмле чәчәкләр ясыйбыз. Яраткан ризыкларын ашаганга күрә бәхетле икән бит ул. Ә биредә без әкәм-төкәмнең йортын ясап куярбыз. Әкәм-төкәм кайда яши соң ул? Дөрес, кабырчык эчендә. Иләрен алар үзләре белән йөртә. Кабырчык ясау өчен безгә түгәрәк кирәк. Менә шулай. Аны әкәм-төкәм белән тоташтырабыз. Бизәк ясыйбыз да, кабырчык безнең әзер. Әкәм-төкәмнең аркасына менә шундый түгәрәкләр ясыйбыз. Түгәрәкләр төрле үлчәмдә була ала. Нинди матур әкәм-төкәм барлыкка килде безнең. Сезнеке дә бик яхшы килеп чыккан дип өметләнәм. Кышын әкәм-төкәмгә салкын булмасын өчен өенә мич куябыз. Билгеле, мич күренми, чөнки ул йорт эчендә, ә менә төтене чыгып торган торбасын күреп була. Менә шундый шат күңелле әкәм-төкәм килеп чыкты. Кара маркерны алып куябыз да, яшел карандаш алабыз. Яшел төс белән без әкәм-төкәмнең мыекларын, башын һәм калган гәүдәсен буйыбыз. Яшел төс әкәм-төкәмгә качышлы уйнарга булыша. Ул агач һәм үсемлекләрнең яшел яфраклары арасында да, хәтта үлән эчендә дә күренми. Аны беркем дә борчымый. Әкәм-төкәм бик акрын кыймылдый. Ул бит йөгерә белми, шуңа күрә качарга туры килә. Тик ул кәефсез түгел. Ничек диләр әле, ашыккан ашка пешкән диләрме? Әкәм-төкәм ашыкмый. Шуңа күрә дә бәхетле ул. Без куе яшел төс алдык һәм аркасындагы түгәрәкләрен буйыбыз. Әкәм-төкәм бер дә күренмәслек булсын. Без аны яшелгә, ләкин башка төсмерле яшел төскә буядык. Булды. Бик яхшы. Хәзер кабырчыкны буярга кирәк. Нинди төс туры килә аңа? Чия төсле карандашны алыйк. Бизи башлыйбыз. Карандашны тиз-тиз йөртсәк, кабырчык тизрәк бизәлер. Пөхтәлек турында да онытма, яме, дустым. Кырыйга чыгарма. Карандашка каты басма. Беренче катны буяп бетергәч, өстеннән икенче тапкыр буяп чыгарга да була. Шулай итсәк, йорт якты һәм матур булачак. Без аны буядык. Хәзер инде чәчәкләрне буйыбыз. Кызыл карандаш алып, беренче чәчәкне Сары карандаш белән икенче чәчәкне буйыбыз. Хәзер күзен бизибез. Зәңгәр төстә булсын. Карандашны алып, күзнең уртасын гына буйыбыз. Мич торбасы белән төтенне дә шундый ук төскә буяп куйык. Әкәм-төкәм әзер. Ә мин карандашларны алып куям. Хәзер әйдәгез әле әкәм-төкәм белән саф һавада йөреп керик. Кояшны ясыйбыз. Кояшны барыгыз да ясый белә инде. Әлбәттә, аны сары төскә буйыбыз. Җылы нурлары белән әкәм-төкәмне җылытсын өчен. Менә шулай. Карагыз әле, дуслар. Мин берни дә онытмадыммы? Дөрес, мин торбадан чыга торган төтенне буярга оныттым. Хатамны төзәтәм. Сез бик игътибарлы. Рәхмәт. Әкәм-текәмнән үрнәк алып, шатланып яшик. Ә мин сезнең белән саубуллашам.